Мөмкин? تفضل أهلا وسهلا. Безнең мөселманнарның без халыкка файда китерергә тиеш бит инде. Безнең кем күбрәк файда китерә, шул хәерлерәк дип атала. Бер кеше, мәсәлән, гыйлем алып, алуы авыр, гыйлем алмаенча теге эш белән, ни белән, материальный яктан менә мәчетләр, мәдрәсәләр төзеп шулай мохтаҗларга ярдәм итеп файда китерә, күбрәк файда китерә. Ул аны белә һәм шуның белән күбрәк шөгыльләнә, шуны сайлый, шул юлны сайлый. Бу кешенең хөкеме ничегрәк? Аермасымы? Әйе, ничегрәк? Ул يعني بعض الناس يختارون طريق العلم يعني تعليم، وبعض الناس يفيدون الأمة يعني بالأموالهم وكذا، يعني ما الفرق؟ يوجد فرق بين هذا وذاك؟ النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: اعملوا فكل ميسر لما خلق له. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytgandek, g'amal qiling'iz, har kim o'zina yengillaytirilgan g'amalni, har kim o'zina yozilgan g'amalni yengil qilir degan, taqdir qilingan g'amalni. يعني أن الله عز وجل إذا خلقك لوظيفة ومهمة في هذه الحياة فإنه يسهل لك هذه المهمة ويعطيك الإمكانيات والآليات التي تساعدك على تحقيقها. Әгәр Аллаһ Тәгалә сиңа бер эшне йөкләгән икән, вазифа итә икән, ул эшләрне сиңа җиңеләйтә һәм син ул эшләрдә уңышка ирешәсең. Аллаһ Тәгалә ярдәмнәрен бирә. فلو أن واحدا ولد مثلا في بيئة علمية ووجد أهله يشتغلون بالعلم وأن الله يسر له سبيل طلب العلم، هذا ينبغي عليه حينئذ، وقد أتاح الله له الأسباب وهيأها له، أن يسعى في طلب العلم. بينما إذا كان إنسان ولد في التجارة ويجد أن الله يسر له أسباب التجارة وأسباب المال وأسباب الرزق لينفع به الناس وينفع به الأمة، ينبغي عليه أن يسعى في هذا الطريق. المشاكل تأتي ممكن ترجمة بعدين. Әгәр кеше инде мәсәлән галимнәр арасында гыйлем мохитында тәрбияләнгән, үскән икән, аңа инде әлбәттә җиңелрәк шушы юлдан бару һәм шушы юл буенча күтәрелү дәрәҗәләргә ирешү. Әгәр киресенчә инде бер кеше мәсәлән сәүдәгәрләр арасында үсеп тәрбияләнеп шул эшләрне яхшы белсә һәм шул эшләрне эшләп өммәткә файда китерсә, ул әлбәттә яхшырак ди инде. المشكلة تحصل عندما يحاول كل إنسان تحويل مساره دون أن يقرأ المؤهلات التي أعطاها الله له. Ләкин проблема шунда, кайбер кешеләр Аллаһ Тәгалә биргән аңа сәләте мөмкинчелегенә карап түгел, Аллаһ Тәгалә биргәннән башка юлга кереп китеп, үзенә тиешле вазифасыннан, сәләтеннән, мөмкинчелегеннән тайпылып икенче якка кереп китә ди. ولذلك يقول الإمام ابن عطاء الله السكندري في الحكم: إرادتك التجريد مع إقامة الله تعالى لك في الأسباب نوع من الشهوة الخفية، وإرادتك الأسباب مع إقامة الله تعالى لك في التجريد انحطاط عن الهمة العالية. يعني إذا فرغك الله تعالى مثلا للعلم وهيأ لك أسبابه، ثم بعد ذلك أنت تجري بعيدا عن العلم وتريد أن تكون من أهل المال والتجارة وكذا، هذا انحطاط عن الرتبة التي وضعك الله فيها. وإذا يسر الله تعالى لك سبيل التجارة وسبيل المال وأنت تترك كل هذه الآليات وتريد أن تذهب إلى طريق العلم، هذا نوع من الشهوة في داخلك، لأن الأمة تحتاج إلى هذا وتحتاج إلى هذا. الأمة تحتاج للعالم وتحتاج للاقتصادي وتحتاج للسياسي وتحتاج لكل واحد. Әгәр Аллаһ Тәгалә бер кешегә мөмкинчелек биргән икән, гыйлем алырга сәләт биргән, вакыт биргән, мөмкинчелек биргән, һәм ул кеше инде шушы мөмкинчелектән файдаланмыйча мал җыярга, сәүдәгәр булырга кереп китә икән, бу инде Аллаһ Тәгалә биргән вазифадан баш тарту була һәм үзенең теләкләренә, шәһвәтләренә иярүнең бер төре ди. Һәм киресенчә инде берәү мәсәлән Аллаһ Тәгалә мөмкинчелек биргән аңа сәүдәгәр булырга, мал сарыф итәргә, һәм ул инде шуны ташлап гыйлем эзлим дип шундый юлга кереп китә икән, булган мөмкинчелекне ташлап, бу шулай ук инде кешенең үзенең теләкләренә, шәһвәтләренә иярүнең бер төре дигән. والنبي صلى الله عليه وآله وسلم حكمة ияләренең сүзен китерде. والنبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: خير الناس عند الله تعالى أنفعهم للناس. لم يحدد وسيلة النفع، وإنما من يسوق إلى الناس نفعا أيا كان فهو من خير الناس عند الله. Peyğəmbərimiz sallallahu əleyhi və səlləm aytdı ди, Аллаһ Teala qarşısында иң хәерле, иң яхшы кеше шулдыр, башка кешеләргә файдалырак булганы. Һәм бу ничек файдалырак икәнен ул билгеләмәде ди. Ничек файда китерсә дә дөрес. Шукан. Если человек, например, отрицает акиду, да, например, какого-либо масхаба, то считается, что он отрицает, ну, масхаба это отрицает, да? Хөкеме ул кешенең ничек? Да. Какое положение у этого человека? Да. يعني إذا يرفض إنسان مثلا أو يناقض في عقيدة المذهب مثلا، كيف؟ مثلا أشعرية أو ماتريدية يعني باطلة وكذا، ما حكمه أو ما رأيه في هذا الإنسان؟ في أنا ما فهمت السؤال. يعني الإنسان يفعل إيه؟ يناقض؟ يقول أيوة يناقض، يقول إيه؟ مثلا حنفية هم ماتريديون وهذا باطل يعني. أو بالعكس شافعية مثلا أشعريون. نحن عندنا يعني عقيدة أهل السنة والجماعة، هذا الركن الأصيل الذي تقوم عليه وسطية الإسلام. Безнең гакыйдабыз инде әһле сөннә вәл җәмәгать, сөннәт һәм җәмәгать әһленең гакыйдасы дип атала, һәм ул ислам диненең урталыгы, уртасы дип атала инде. عقيدة أهل السنة والجماعة المتمثلة في العقيدة الصافية الخالية عن تشويش جميع الفرق المخطئة، تلك العقيدة التي ورثها الصحابة من النبي صلى الله عليه وسلم وورثها التابعون من الصحابة. Әйе, сөннәт һәм җәмәгать әһленең гакыйдасы инде безнең гакыйда ул сахабәләр һәм табигыйннардан килгән гакыйда, һәм ул шуңа нигезләнә, һәм ул аермалы төрле менә безнеңчә әйтсәк инде секталар һәм башка әйберләрнең гакыйдасыннан, уңга сулга киткән яклардан, урталыктан. هذه العقيدة أصل لها بالتدوين والتصنيف والكتابة والتأليف أئمة أهل السنة والجماعة. Һәм бу сөннәт һәм җәмәгать әһленең гакыйдасын сөннәт һәм җәмәгать әһле булган галимнәр, гыйлем ияләре яздылар һәм нигез салдылар шушы гакыйдага. Иман шартлары инде безнеңчә. ومنهم الإمام أبو الحسن الأشعري والإمام أبو منصور الماتريدي والإمام أبو جعفر الطحاوي، هؤلاء من أئمة أهل السنة والجماعة. Һәм алар барсы да инде имам Әшгари, имам Матуриди һәм имам Тахави кебек алар барсы да сөннәт һәм җәмәгать әһеленнән. Я по-татарски инде, ярам, потом переведем. فهؤلاء دونوا العقائد الصافية التي نقلها التابعون عن الصحابة والصحابة عن النبي صلى الله عليه وسلم. Һәм алар иң саф, иң чиста гакыйданы, иман шартларын сахабәләрдән һәм табигыйннәрдән килгән җыйдылар һәм яздылар, бастырдылар. وليس من السهل أن تقول بمنتهى البساطة أن مثلا الأشاعرة عقيدة باطلة، أو أن الماتريدية عقيدة باطلة، أو أن أهل الحديث عقيدة باطلة. هذا صعب جدا. Ул бик авыр сүз, ягъни җиңел сүз түгел. Әшгари гакыйдасы батыл дип әйтү яки Матуриди гакыйдасы батыл, дөрес түгел дип әйтү ул бик олы сүз ди, бик авыр сүз. هذا أنت تتكلم في ما يقرب من 90% من العلماء الأمة. Болай дип әйтүче кеше, Әшгари яки Матуриди батыл дип әйтүче кеше, мин голәмә илме, 90% чамасы мөселман галимнәре шушы Әшгари һәм Матуриди гакыйдасында, шуларны батылга чыгарасы. 90% من علماء الأمة إما أشاعرة وإما ماتريدية. 90% ученых исламских всей уммы это или ашгариты, или матуридиты по акиде. يعني هل يمكن أن يصدق إنسان أن ابن حجر العسقلاني أو أن الإمام النووي أو أن الإمام تقي الدين السبكي أو أن يعني لو أخذت تعد يعني هكذا، هؤلاء كلهم كانت عقيدتهم باطلة، لم يكونوا يفهمون العقيدة الصحيحة؟ Мөмкинме ышанырга ди шундый сүзгә, мәсәлән, борынгы бөтен галимнәр, мәсәлән, имам Нәвәви кебек, башкалар кебек, аларның гакыйдасы батыл, ялган булган, дөрес түгел дип, моңа ышанырга мөмкин түгел ди. هذا لا يمكن. طيب الإيمان عند أهل السنة معناه التصديق بالقلب فقط. Sünnet ehillerinde iman ul yürek bilen, kungul bilen ışanu. مش بيقول كده وفسر الإيمان بالتصديق والنطق فيه الخلف عن تحقيق. هم اختلفوا في النطق لكن الإيمان هو التصديق عندهم. То есть иман само по себе это вера, убеждение в сердце, а произношение это уже исходит от этого, это уже не основное. فهذا أهل السنة والجماعة من الأشاعرة والماتريدية يعرفون الإيمان بأنه التصديق، ويقولون أن العمل ثمرة من ثمرات الإيمان. Ашариты и матуридиты говорят, что иман это вера в сердце, а гамаль это деяние, это плоды веры. لكنه العمل ليس جزءا من الإيمان، ليس جزءا من ماهية الإيمان. Но плоды не являются частью веры, частью имана. وبالتالي العاصي مثلا الذي يشرب الخمر مثلا أو يقع في الزنا أو كذا هو مؤمن طالما أنه يصدق بالله عز وجل وبالرسول صلى الله عليه وسلم، ولكن هذا يعني مؤمن عاصي. Поэтому тот, кто употребляет хамр или прелюбодействует, он верующий, но грешный. هذا معناه إيه؟ يعني هذا الكلام ما معناه؟ معناه أن أهل السنة والجماعة لا يكفرون أحدا من عصاة المؤمنين. Результат этого, что أهل السنة والجماعة такфир не делают грешников мусульман. لكن مثلا الآن بعض الناس ينحرفون عن هذا المنهج، منهج الأشاعرة والماتريدية. لكن кайбер кешеләр хәзерге вакытта шушы Ашгари һәм Матуриди юлыннан читкә тайпылалар. ويقول لك مثلا الإيمان هو التصديق بالقلب، التصديق بالجنان والقول باللسان والعمل بالأركان، فيجعل العمل جزءا من الإيمان. Һәм кайбер кешеләр хәзер әйтәләр, иман ул күңел белән ышану, тел белән әйтү һәм гамәл белән кылу. Һәм гамәлләрне алар иманның бер өлеше дип карыйлар, считают частью. هذا ما معناه؟ يعني ما معنى هذا الكلام؟ Что это означает? معناه أن هذا الإنسان الذي يحفظ أن العمل من ماهية الإيمان بعد 20 سنة ينضم إلى داعش. إلى؟ داعش، تعرف داعش؟ إيسيس؟ تنظيم الدولة الخلافة الإرهابية يعني. هذا بعد 20 سنة يفعل ذلك. لماذا؟ لأنه يحكم على كل المؤمنين العصاة بأنهم كفار. Это означает, что такой человек через лет 20 станет террористом или экстремистом, потому что он будет считать, что любой, кто делает грех какой-то, он неверующий. هذا طبيعي لأنه يحفظ أن الإيمان أن العمل جزء من الإيمان. Һәм бу табигый аның өчен, чөнки ул гамәлне иманның бер өлеше дип саный. Шуңа күрә дә гөнаһ эшләгән кешене иманнан чыгарады, имансыз саный. فإذا وقع الإنسان في المعصية فهو ليس بمؤمن وبالتالي هو كافر، ما يعني فيستحلون دمه وماله وعرضه. Һәм шуңа күрә алар әйтә, әгәр кеше гөнаһ эшләсә, ул имансыз, һәм шуңа күрә дә аның каны һәм малы хәләл дип. وهذه هي المشكلة. هذه العقيدة، عقيدة الأشاعرة والماتريدية، ظلت أيضا عبر القرون تعصم الأمة من التكفير ومن الغلو ومن الإرهاب ومن العنف. И этот акида ашаритов и матуридитов охраняла и сохраняла умму от этих разных смут, фитн и от уменьшения или арттыру һәм кимчелек китерүдән саклаган өммәтне ди. وبالتالي من يقول عن هذه العقائد أنها عقائد باطلة هو يطعن في كل علماء الأمة الإسلامية بلا استثناء، شرقها وغربها. И тот, кто говорит, что Ашгария или Матуриди это батыла, то он гаепли була инде. Бөтен мусульман галимнәрен, то он обвиняет всех ученых мусульман от запада до востока и так далее. تمام؟ بسم الله. Менә бу Альбани турында төрле фикерләр йөри бит. Ул галимме, галим түгелме? Белем алырга буламы аның китапларыннан? هل يمكن أن نستفيد من كتب الألباني يعني في أفكار يعني مختلفة؟ في شأنه؟ نحن نستفيد من كل كتب أهل العلم، ليس من كتب الألباني وحده يعني. عالم أو يعني نعم، هو عالم بالحديث طبعا، ما لا يستطيع أحد أن ينكر ذلك، فنحن نستفيد، لكنه ينبغي أن نتعامل مع الناس كلها على أنهم بشر. هؤلاء بشر يعني يصيبون ويخطئون، ليس من معصوم بعد النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Әйе, бар кешеләрдә хаталарны ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнән башка бөтен кешеләрдә. Шуңа күрә дә инде без бөтен кешеләргә дә кеше буларак карарга тиеш. Шуңа күрә дә әмма инде гыйлем инде кемдә булса да гыйлемне куллану, файдалану кирәк ди. Гыйлемне без кайдан да алабыз ди. لكن الخطأ أن نعتقد أن الصواب عند رجل واحد. Ләкин әй хата ул шундый фикер ди, шушы кеше генә дөрес дип уйлау ди. Менә шушы хата була ди. Шундый уй булмаска тиеш. لأنه إذا كان الصواب عنده هو فقط هذا يكون نبي يعني لا يكون إلا كده يعني. Әгәр әйтсәләр ди, менә шушы кеше генә хак һәм дөрес дип әйтсә, ул кеше ди пәйгамбәр була, чөнки пәйгамбәр генә хак һәм дөрес була ди. Шуңа күрә дә без аларга кеше буларак карарга тиеш ди. Ягъни хаталары булырга мөмкин. النبي صلى الله عليه وسلم علمنا ذلك. الحكمة ضالة المؤمن أينما وجدها هو أولى الناس بها. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, хикмәт, гыйлем ул мөминнең югалган малы ди. Кайда тапса да аны алыр дигән. Шуңа күрә дә файда булса ди, инде гыйлем белән файдаланырга кирәк. Ләкин онытмаска, кеше хаталана икән. Bu Tani? Ситуация ну, булган хәл. Например, мөселман ир өйләнде, мөселман хатын алып кайтты, әйме? Әйе. Мөселман ирнең әнисе гамәл кылмый, намаз укымый инде. Хәзер бу хатын әйтә, мин тормыйм ди монда ди. Или чыгып китәбез ди, или ни ди. Әнинең җибәрәсе килми. Әйе. Бу ир мөселман хатынны аера әнисе ризалыгы өчен. Бу ирнең хөкеме ничек? Дөрес. Хатын үзе сорыймы талакны? Хатын сорамый талакны. Или аерым торабыз, или мин монда тормыйм ди. Әни җибәрәсе килми. Әнисе талак кылырга кушамы? Юк. Үзе ир үзе талак кыла, үзе ихтыяры белән. Хатыны сорамаган килеш. Әйе. Ягъни хөкеме ниндиме? Сорау нинди? تزوج يعني مسلما مسلمة وعنده أمه يعني غير ملتزمة وزوجته تريد أن يذهب معها مكان آخر يعني، لكن ابنها يعني يرفض ويطلق زوجته لهذا، وأمه لا يريد أن يذهب يعني إلى مكان آخر. ما حكم هذا يعني؟ هذا يعني هو يعني هو لا يريد أن يطيع زوجته من أجل البر بأمه. أيوة أيوة. نعم، هذا طبعا جزاه الله خيرا يعني هذا، لكن يعني هذا يعني الأصل فيه كله أن يكون برا بأمه بالفعل. أيوة. يعني Bu dürüst инде. Jazakallahu hayran инде, чөнки анага изгелек кылу иң беренче булырга тиеш. يعني قيل للإمام الجنيد رضوان الله عليه، رجل جاء للإمام الجنيد قال له: إن أمي تأمرني بطلاق زوجتي فهل أطلقها؟ قال: إذا لم يبق شيء من البر بأمك إلا طلاق زوجتك فطلقها. يعني إذا فعلت كل ألوان البر ولم يبقى إلا الطلاق لزوجتك طلقها. İmam Cüneyd'ke инде бер кеше килеп сораган ди, анам хатынымны талак кылырга куша дип, талак кылыйммы дип әйткән ди. Һәм бу имам әйткән, әгәр инде анаңа бөтен изгелекне дә кылып бетереп, шушы иң соңгысы шушы гына калган булса, хатыныңны талак кыл дигән ди. Инде башка бөтен изгелекне эшләп бетергән булсаң, анаңа ди, иң соңгысы шул калган булса ди. Бу хикмәтле сүз инде, үзең аңларга тиеш. Jazakallahu hayran. Shukran. Yara, җитәрдер инде, хәзрәт алжаган, рәхмәт яусын барыгызга. Jazakallahu hayran. Bismillah. Tad'u lana?